Менә инде җәйдә узып бара, Питрау җитеп килә, Казан утлары журналының 7нче саны. Дөнья күргәнгә дә күпмедер вакыт үтте, инде кулыгызга алгансыздыр, күргәнсездер. Бу журнал Зинаида Захарованың «Җәйге уйлар» шигыре белән башланып китә. Һәм инде төп әдәбиятта гадәттәгечә июль санында Зиннур Мансуровның, безнең Татарстанның халык шагыйренең күптән күп, чуктан чук шигырьләре белән ачыла ул. Биредә ул даим сызлап тора, милләт аңы дигән баш исем куеп, шәлкем бирә. Беренче шигыре Ханкирмән чишмәсенең хитабы дип аталса, хитаб инде ул, ягъни мәсәлән, эндәше, мөрәҗәгате. Әлеге шәлкемнең соңгы шигыре Дилемма дип атала, һәм ул Дилемма дигән шигырь әлеге дә Ханкирмән чишмәсен шартлаткан дарыга багышлана. Әллә дары, әллә дару, әллә дары, дилемманың кайсын сайлар кешелек дип бетерә. Моннан тыш, биредә сез Факил Сафинның «Кояшта сагыш төсе» дигән яңа бер бәянен, мин әйтергә, гаилә сагысын укый аласыз. Бу сагада төрле елларда, төрле сугышларда әлеге гаилә әһелләренең катнашып килүе сурәтләнгән, тасвирланган. Тормыш дәвамында кешенең кешелек сыйфатларын саклап калуы хакында һәм башка безнең кыйммәтләребез хакында. Алга таба инде Лилия Фәттахова, аның «Сөйлә Казан» дигән циклы, дөресрәге, Казан юлы циклы һәм Канатлы Казан поэмасы берләштерелеп бирелде. Бу инде узган ел Казан мэриясе үткәргән махсус бәйгедә урын алучы әсәрләрнең чираттагысы. Үзенә күрә Казанга багышланган кызыклы гына шәлкем килеп чыкты. Алга таба менә Галинә Хисаметдинованың, ул ук безнең Гыймадова да, ул ук безнең Шәйхелисламова да яңа повестьта дөнья күрде. Безнең танылган журналистыбыз һәм инде хәзер язучыбыз да. Ул рәссам Зөфәр Гыймаевка багышлап әлеге әсәрен иҗат иткән. Биредә Зөфәр Гыймаевның бала чагы, тормыш юлы, аның тормышыннан күп кенә әле укучыларыбыз аңарчы бәлки белмәгән кызыклы детальләр урын алган. Бу да үз укучысын табар, йөрәкләренә барып җитәр дип уйлыйбыз әдәбият сөючеләрнең. Алга таба менә инде шактый көттереп кенә Рәшит Бәшәрнең иҗаты ниһаять дөнья күрде. Биредә ул төрле темаларга шигырьләр яза. Яшен булып йөрәк яшнәр дә дип аталган әлеге шәлкемдә Кар урман, Мин шагыйрь, Татар теле, Син, Көй авазы, Әрнешү, Ай юлы ише шигырьләре урын алды. Минем үземә аеруча Төн, Күл, Кыз дигән шундый бер юмористик әсәре күңелемә хуш килде. Сез дә укыгыз, нәрсә өчен хуш килгәнен аңларсыз. Монда Мәҗүсиләр, Ялгыз башым дигән шигырьләре дә бар. Һәм инде безнең һәр вакыт журнал битләрендә көтеп алына торган, яратып укыла торган авторларыбызның берсе Марат Кәбиров та бар. Ул инде безнең гадәттәгечә соңгы елларда бәйгедән бәйгегә генә яза һәм бәйгеләр саен урыннар яулый, уңышларга ирешә. Бу юлысында ул Габдулла Тукайның 140 еллыгына багышланган Тукай йолдызлыгы бәйгесендә җиңү яулады һәм ул хикәя номинациясендә беренче урынга лаек булды. Бу әсәр, әлеге хикәя, Габдулла Тукайның исемдә калганнарына нигезләнеп язылган һәм шуны, шул документаль текстны
edebi eser formatına, hikaye formatına getirgen icad jimişi dep aytar edem. Bik ütemli, bik kızık ukunu hem Tokay turunda bilүүnü tağı da jiňeleyte hem kızıklı ite. Olga taba bizde eliminde Süz kıdreti halklarını birleştire diyen ýaňy rubrika äli ikinci aýyna eligi rubrikanyň çyga başlaganyna, muňarçy da elbetde bizning bu formatdagy sähifemiz bar idi, lekin ul muňarçy başga isim bilen Kardeş halklar edebiýaty diýen isim astynda çygyp kileýdi. Hazır süz kıdreti halklaryny birleştire diýeç bu ýerde indi Kardeş halklar gına tügel, gümmen türlü halklaryň eserleri terjimede jurnalımızda birile alacak. Türlü eserlerini jurnalda birige mümkün bulacak. Mine bu ýylysynda biz Başkurt şagiresi Zülfiye Hannanowy şigirlerin tatarçaga köçürdik. Anyň bik kızykly, üzünçelikli şigirleri zamanında biz şunkarlar idik. At buldum. Üzüniň unugyna bagyşlangan şigirinde. Üzün atka tiňleý. Şaňraw Tırna tawuşy diýen şigiri, ýawlyk, dünýä, Meskew pisine diýen. Oýak kiyimi kibitinde diýen şigir mine aýryça täsirli diýip aýtar edem. Birde hatda tatar şagiresi Luiza Ýansuarga bagyşlangan Swisloskina diýen şigirde bar. Alar nide Belarusiýaga baryp şuşunda tabyşyp, bir-birsi bilen uçraşyp, aralaşyp gaýtganlar idi. Hem hazır şulay bir-birsine şigirler ýazyşyp ýatalar. Şulay biride mine ýaňa isimler rubrikasynda bu ýyly özübizniň redaksiýaga kilgen, äli ýaňa işli başlagan kızybız Indira Gabdullinaның Hyýaldagy süretler diýen hikaýesi urun aldy. Ukygyz, tanyşygyz, bizde kimler işlegenin şulay uky biligiz. Edebi birleşmelerde rubrikasynda bu ýyl ilhamda ilhamlanyp diýen baş isim bilen Ilýa Fattahowynyň kiriş süzi bilen bawly talantlary ijady ýaktyrtyla. Biride isimlerini atap gitsek, Alsu Vasikowa, Gülnar Nuruddinowa, Zile Gamirowa, Nurulla Gaýnetdinow, Elvira Ahmedjanowa, Atlas Galimow, Keşife Emirowa kebek özüşçän şagirleriniň ijadlary urun aldy. Edebi tenkit bölегinde bu ýyly Aýgyl Ahmedgaliyowanyň Ýul azagy bir nykta diýen powestine koýtawaz kilgen. Eligi koýtawazyny Zatla eser okugaç diýen baş isim bilen Zemfira Islamowa ýaza. Şähis rubrikasynda Sikelteli ýollardan kazançlarga diýen baş isim bilen Rüzel Yusupowyň turmuşyna, ijatyna bagyşlangan mugaýyn oçerk diýip atap bolatyrgandyr indi muny. Oçerk urun algan. Ony Şulpan hem Firas Harisowlar, pedagogika fenleri doktorlary, professorlar birgeleşip, kömekleşip ijat etken. Milliyet sähifesinde arhivlar alihesi diýip bizning Daniya Zahidullina filologiýa fenleri doktorubuz Gülmira Selim kızı Sultan Galiyewa turunda şulay uky mekale bire, anyň bilen tanıştıra. Bu da fen dünýasyndagy kişiler bilen kızyksynuçylarga bik köp maglumat tabyrga mümkin bolgan mekale diýer edem.
Шулай ук яшь авторыбыз Ихтияр Кыямовның "Телләребез башка булса да, күңелләребез бер" дигән казак һәм татар дөньясын бәйләп тора торган күренешләр хакындагы, безнең уртак яклар һәм аерым яклар хакындагы мәкалә басылды. Ул Ихтияр Кыямов Казакстанда берникадәр узган елны укып кайтты. Шушында алар белән ныклап аралашып, танышып, һәм менә шундый матур гына мәкалә дә алып кайтты һәм ул безнең журнал битләрендә яңа дөнья күрде. Хәтер-хатирә рубрикасында авылдашым Шәрәфи дип, монда безнең бүлек мөхәрриребез Рафис Корбан Габдулла Шәрәфи хакында яза. Һәм ахырдан хәтта аңа багышланган шигырь юллары да китерә. Габдулла Шәрәфи вафатына дип. Исемең дә гади түгел, син адашы идең Тукайның, и язучы, авылдашым минем, син хатына күчтең Ходайның ди. Шулай дәвам иткән зур гына шигырь, озын гына һәм мәкалә Габдулла Шәрәфигә багышланган. Кайчандыр безнең журналда эшләп киткән, бүген дә журналыбызның якын дусты булган Алмаз Хамзин, берәгәйле җырчы дип, Рафаил Сәхәбиевның берәгәйле җырчы дип, Рафаил Сәхәбиев хакында яза. Аның 75 еллык юбилее мөнәсәбәтеннән, тууына 75 ел тулуга багышлап. Ул да Рафис Корбаннан калышмый, бөек җырчыга дип шигырь юллары китерә, 3 строфалык. Чуарланды эстрада операбыз сүнде, китеп бетте ул поджырчылар, чишмәләр дә кибә, елга диңгез саи, бушлык белән тулган бу чырлар дип яза Алмаз Хамзин. Шигырьнең тулы вариантын журналыбыз битләреннән укый алырсыз. Шулай ук биредә Илдус язучы журналист Нурлат шәһәрендә яшәп гомер кичерүче Илдус Диндаровның мемуарлары басылды. Бердән берем бик кылым дип атала. Ул инде аның автобиографик повесть дип атасак та була торгандыр бу әсәрен. Шулай ук моны укыгач Илдус Диндаровның кем булуы турында сез тулырак күз аллый алырсыз. Әле аның бездә мәсьәләләре дә ята. Киләчәктә әле сез аны мәсьәлче буларак та журнал битләрендә күрерсез, Аллаһы буйрса. Инде үзебезнең яраткан укучыларыбыз тарафыннан яратып өлгергән рубрика дияр идем. Габдулла Тукайның тууына 140 ел. Тукай һәйкәлләрен барлауга корылга. Бу юлысында без аның Уральскийдагы һәйкәле хакында бәян итәбез. Казан утлары архивыннан инде безнең фотокүргәзмәләр, ул инде традицион, биредә Диләрә Томашева, Хәтер-хатирә рубрикасында Яшел пыяла аша дип язылган кечкенә генә язмада сез Эльмира Закированың Мөдәррис әгъләмгә багышланган мәкаләсен, шулай үзенә күрә мемуарын укый алырсыз. Ул да бик кызык, журналыбызны җанландырып җибәрә торган бер рубрика, инде шактый дәвамлы чыгып килә, укучыларыбыз көтеп ала, алга таба кайсы язучыга багышланган булыр икән дип уйлый, фикер йөртә. Әдәби мизгелләр сәхифәсендә Казан утлары редакция хезмәткәрләренең Мамадышка барган сәяхәтеннән репортаж укырсыз. Газиз тавышлар рубрикасы бу юлы Латыйф Хәмидинең тууына 120 ел тулуга һәм Гәрәй Рәхимнең тууына 85 ел тулуга багышланган. Сез Нәсим Акмал әзерләгән әлеге рубрика аша кереп, бу шәхесләрнең исән чакларында яздырып калдырылган радио
тасмадагы тавышларын тыңлый алачаксыз. Һәм инде рубрикаларыбызны Шаян Сәхифә йомгаклый, юмористик хикәя, Алтын балык киңәше. Аны Ирек Фиргалиев яза. Бик әдәби мөхиттәге тормыш белән актив кызыксынучылар безнең иҗтимагый мәдәни тормышыбыздан рубрикасында әдәбият, сәнгать дөньясына багышланган төрле яңалыклар, очрашулар белән ахыргы биттән шулай ук таныша алырсыз. Безнең шулай ук тышлыкның 3нче битендә урнашып килә торган яңа рубрика барлыкка килде. Анда инде Татарстанның халык шагыйрьләре һәм язучылары, аларның портретлары урын ала. Менә безнең Татарстанның халык шагыйре Зиннур Мансуров, аның инде сез 1нче биттән үк башланып киткән шигырьләрен дә күрә аласыз. Әлеге портретны төшерү өчен махсус хәтта Венага барып кайткан. Һәм Моцарт белән фотога төшкән. Дөресрәге, Моцартның һәйкәле белән. Тышлыкта Тукайның Уральскийдагы бюсты. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.